Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Birinci сұрау стратегия қандай? Бүгінгі күнде стратегия татар халқының стратегиясы нендей стратегияда һәм алда нендей эшләр көтә шу стратегия буенча? Хәерле талса, стратегия дигәндә без хәзер инде финишка килеп җитәбез. Финиш дигәндә бу иң беренче проект турында. Чөнки халыктан да әгәр дә без тарихи яктан караган булсак, bu strategiya мәсьәләләре без үзебезнең тормышыбызда берничә тапкыр күтәреп караган идек. Вактан да менә без бит Татарстанның 100 еллыгына әзерләнәбез. Шушы вакытларда караганда, әгәр дә үзебезнең конгрессның эшләгәненә 27 ел була, шул вакытларны карасак, безнең халкыбыз да җитәкчеләр һәр вакытта да татар халкының үсеш стратегия кирәк дип әйткәннәр. Ләкин төрле вакытларда, төрле сәбәпләр белән ул кабул ителмәгән. Biz özümüzün turnuşumuzunu Respublika ягыннан бүтән документлар белән, законлар белән алып барганбыз. Шул вакытта менә инде Конгресс ягыннан шушы стратегия дигәндә берничә проект эшләнгән булган. Без аны съездларда да караганбыз. Ләкин аны төпләп кабул итмичә төрле юнәлешләр белән киткәнбез. Һәм менә инде былтыр без үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Дәүләт Советы депутатларына юллама биргән вакытта безгә шушындай бурыч куйды, татар халкының үсеш стратегиясын кабул итәргә һәм аны кабул иткән вакытта аның үткәненә, бүгенге көне һәм киләчәгенә карап дип әйтелде. Без менә шуннан соң инде икенче көнне үк җыелып карый башладык. Беренчедән бу безнең өчен яңа тема түгел. Без моны аркылыга да йөрдек, буйга да йөрдек, шуңа күрә күп кенә безнең анализлар, материаллар бар иде. Һәм без әйтәбез инде Россия күләмендә 5 миллионда 300 мең татар яши, аның 2 миллионы Татарстанда, 1 миллионнан артык Башкортстанда, безнең округка караганда 4 миллионлап татар яши. Шул вакытта без дөнья күләмендә әйтәбез инде 8 миллионлап татар яши. Шуңа күрә бу бит инде стратегия булгачтан һәрбер татар кешесен, татар гаиләсен, оешмасына, дәүләтенә кирәкле документ дип тапкачтан без үзебезгә шундый карар кабул иттек. Хактан да әгәр дә без хәзер ныклап проектка кирип китәбез икән һәм проектны гына халыкка күрсәтсәк, бу дөрес булмаячак дип. Безгә кирәк иде беренче юнәлешләр, фикерләр, төпләрне алып, аннары чыгарга кирәк иде халыкка. Хактан да менә без ул материалны ясагачтан, без аны эскиз дип атадык. Һәм беренче тапкыр 16 январьда Арча районында, бу безнең Бөек Тукаебызның туган ягы, шунда барып, шушы бүлектә яшәүче татар активларын җыеп, без аны беренче тапкыр күрсәттек. Һәм шул вакытта әйтәсем килә, бу эскизны язган вакытта без инде иң беренче Фәннәр академиясын, безнең тарих институтын, бүтән актив татар кешеләрен һәм конгресс ягыннан җәлеп итеп берничә группа ясадык. Һәм алар инде бүгенге көндә дә параллель барып безгә менә шушы стратегияне язырга ярдәм итәләр. Без бер кулдан бер эшчән группа белән барабыз. Һәм менә шушы Арча районында халкыбызга тәкъдим иткән вакытта без әйттек, бүгенге көндә дә һәм аннан соң да бу стратегия тере организм, әгәр дә татар кешесе ягыннан, бүтән милләт кешесе ягыннан, дәүләтләр ягыннан, иҗтимагый оешмалар ягыннан, алар җитәкчеләр ягыннан безгә тәкъдимнәр була икән һәм безнең эшчән группа бу тәкъдимнәрне кирәк дип тапса, без аны шунда кертәбез дип сөйләштек. Һәм инде без менә Татарстан күләмендә 5 зона ясап, ул безнең Арча, Нурлат, Бөгелмә, Чаллы, Буа, без барлык активларны җыеп һәм аларга турыдан-туры менә шушы презентацияны ясап күрсәттек һәм аларга әйттек инде. Беренчедән, сез актив буларак үзегезнең шәһәрләрегездә, районнарыгызда шушы эскизны татар халкына кайтып сөйләргә тиешсез.
Икенчедән, тәкъдим җыеп, ул нинди алмасын, ризалыкмы, шелтә ягыннанмы, тәкъдимнәр ягыннанмы, без һәр вакытта да көтәбез дип, инде үзебезнең конгресста сайтны һәм газетабызны төп информацион бирә торган матбугат чарасы итеп игълан иттек. Һәм халыктан да безгә электрон ягыннан да, почта ягыннан килсә дә, без аларны шунда ук сайтта куеп күрсәтә башладык. Менә нинди тәкъдимнәр килә, ничек килә, нинди үзгәрешләр бар, һәм менә шулай итә. Без инде эскизның беренче вариантында үттек, икенче вариантында үттек, өченче вариантында үттек, дүртенче варианттан үзгәрешләр кертә. Шуңа күрә һәрбер киткән үзгәреш ул үзенә моторлык, кирәклек һәм файдалыкны күрсәтә башлады. Шул ук вакытта без әйттек инде, менә Татарстан халкын да ул татарлар өчен төп Казаныбыз башкала, Татарстаныбыз туган җир дип әйтәбез. Ләкин бит әле аннан башка да бүтән җирдә дә торалар. Шуңа күрә без Россия күләмендә бөтен федераль округларда шушы эскизны активка күрсәтә башладык. Ул Екатеринбургта булды, Томскида булды, Сахалинда булды, Ростовта булдык, Пермьдә, Иваново, Йошкар-Олада, Уфада, Санкт-Петербургта һәм халыктан да менә үзебезнең оешмалар аша без әйтәбез инде бөтен дөнья татар конгрессында безнең 460 Россия күләмендә оешмаларыбыз тора. Шуңа күрә менә барысына да барып җитеп без эскизны күрсәттек. Һәм шушы эшне бетергәннән соң инде безнең эшчән төркем ныклап проект өстеннән эшли башлады. Һәм без әйттек инде, монда безнең стратегия иң беренче ул берләштерә торганда. Берләштерә. Шуңа күрә без әйттек, һәрберебездә сез дип сөйләшмисез, сөйләшәбез мин һәм без дип. Бу безнең өчен бик мөһим. Халыктан да шулай дигәннән соң үз аңларыбыз ягыннан, бүтәннәр яктан аңлаулар белән без инде халыктан да төпле, кирәкле тәкъдимнәр ясый башладык. Һәм монда инде күп кенә безнең республика күләмендә, телевидениеларында да, интернет газетлар буенча да эшчәнлек китте. Һәм менә мин әйтәсем килә инде Татарстанда монда ролен сез Баграновларда да нык яктырттыгыз. Кайбер татар шәхесләре үзләренең теләкләрен сезнең газета аша халкыбызга җиткерде. Менә бүгенге интервью, шуңа күрә сезгә үзебезнең рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Һәм шул ук вакытта әле бу эш тәмам түгел, бу эшнең башы гына әле. Шуңа күрә Аллаһ теләсә, без әле тагын кулга кул тотышып, стратегияны кабул иткәннән соң да аннары эшләр чараларында аны мониторинг буенча бергә йөрәчәкбез. Шуңа күрә менә шушы бердәмлек дигәндә бөтенебез дә бердәм булып алга барабыз. Ансы инде бер һәм без менә бу 10 көн эчендә проектны инде үзебезнең эшчән группаша, актив аша кабул итеп 13 июньдә biz Казанда 1000-нән артык дин әһелләрен җыябыз Россия буенча. Һәм аларга шушы стратегияның проектын тәкъдим итәчәкбез, чөнки без татарлар дибез, татарлар алар күпләве мөселман дип әйтәләр үзләрен, һәм алар ислам динендә. Халыктан да бу безнең стратегиядә күп кенә юнәлешләр бар, һәм шулар арасында ислам турында да бик зур өлеш кертелгән. Һәм безгә шушы дин әһелләренең шушы стратегияны карап, аларның тәкъдимнәре безнең өчен бик кирәк. Һәм инде 15 июнь көнне, бу безнең изге Болгар җыены көне быел, Болгар җирендә без үзебезнең халкымның газета аша татар халкына, татар кешесенә шушы стратегияның проектын җиткерәчәкбез. Һәм бу инде без әйтәбез инде менә беренче этап эшләп бетергән була. Халыктан да 15 июньдә без инде проектны кабул итәбез. Һәм 1 августка хәтле шушы проект өстендә ныклап эшлибез. Монда инде юристлар да, эшчән группалар да, безнең академиклар да чит өлкәләрдән булган тәкъдимнәрне ныклап җыеп бетереп, без 1 августка инде менә bütün булган тәкъдимнәрне керттек. Хәзер бетте, инде моны ныклап итеп кабул итү өстенә эшләргә була дип без әйтәбез инде. Вакыттан да бу безнең өчен бик мөһим. Һәм без әйтәбез инде иң башында әйтелде, бу стратегияны
Безнең бөтенләй Татар Конгрессының Милли шурасы кабул итә. Һәм кабул итүне без инде куябыз 30 августка, я ул 28, я 29, я 30, бу безнең инде республика өчен бик зур вакыйга, республика көне вакытында кабул итү һәм без әйтәбез инде менә вакыттан да стратегия үзебезнең милләт дигәндә бик уңайлы һәм төпле килеп чыга. Беренчедән иң беренче тапкыр эскизны Тукайның туган ягында күрсәттек, икенчедән проект итеп Изге Болгар җыенына чыгардык һәм өченче инде республиканың туган көнендә аны кабул итәбез дип. Шуңа күрә безнең уйлау буенча монда милли шура вәкилләре генә булмый, без аны киңәйтелгән итеп ясаячакбыз, ләкин кул күтәрү, тавыш бирүләр милли шура әгъзаларына генә булса, калган кешеләребез, чакырганнарыбыз, шәхесләребез анда булачактар. Һәм бөтен дөнья Татар Конгрессы кабул иткәчтен безнең үзебезнең устав бар. Без бөтен дөнья союзы булып торабыз һәм бу стратегия шушы безнең уставка туры килергә тиеш. Шуңа күрә бу бик мөһим шарт. Аның өчен мин яңа әйтмәдем инде юристлар турында алар да эшләргә тиешләр. Чөнки бу кабул ителгән стратегия инде ул мәңгелек алга бара торган һәм законлы булырга тиеш. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, төрле группалар, эшчән группалар эшләп, фактан да зур эш эшләнде. Мондагы йөргән чакрымнар, язган кагазлар, биткән каләмнәр, шуңа күрә туздырган кәчкеннәр күп булды, ләкин Алла бирсә, аның файдасы булып, бу милләт өчен булачак инде. Асыл Язович, менә 15 июнь көнне сез Изге Болгар җыенында тәкъдим итәбез дигез җәмәгатьчелеккә. Бу инде халыкка була. Халкым минем газетасы аша. Бу җыенга килә алмаган безнең милләттәшләр бу проект белән ничек таныша алачак? Менә гәзит дигәндә бит инде фактан да ул Россия күләмендә язылган газет. Без ул газетны һәр вакытта да җибәреп торабыз. Үзебезнең өлкәдәге җитәкчеләргә, активка, үзебезнең почта аша. Татарстан күләмендә безнең 45 вәкиллек бар, алар аны алып алалар. Шул вакытта безнең инде сайт бар. Һәм без әйтәбез инде менә бу бөтен дөнья Татар Конгрессының ресурсы. Шул вакытта безнең бар менә сезнең белән сөйләшергән чаралар. Шуңа күрә әгәр дә сезнең яктан теләк булса, без Татар информның сайтына аны биреп куя алабыз һәм андый мөмкинлекләр бар. Шул ук булганда бүтән матбугат чараларында да шундый тәкъдим белән чыгарбыз. Һәм инде менә 15 июньнән 1 августка хәтле телевидение аша, газеталар аша, интернет аша без тагын шушы проектны халыкка чыгаргачтан инде аның өстеннән сөйләшүләрне алып барачак. Шуңа күрә менә иң башында безнең зур теләк бар иде. Татар кешесенең бу проектка битараф булмавы. Шуңа күрә сез дөрес әйтәсез, ничек итеп, нинди читтә яшәгән авылларда белмәгән татарларга хәтле барып җиткереп, аларның тәкъдимнәрен кабул итәргә. Шуңа күрә безнең өчен бу стратегиядә битараф булмау. Чөнки без моны халык өчен кабул итәбез һәм татар кеше үзе өстеннән теләгеннән башка тырышып эшләмәсә, моның белән алга барып булмый, эшләү кирәк. Димәк, менә проект тәкъдим ителгәннән соң да әле тәкъдимнәр килеп ирешсә, җәмәгатьчелектән сез аларны көтә аласыз. Ләкин без әйтәбез инде менә бу проектка хәтле без бит инде әйттек эскизләр турында, эскиз турында без төрле яклап барып карадык, чөнки без стратегияны беренче тапкыр язабыз. Беренче тапкыр язабыз, шуңа күрә без бу яктан да безгә кирәк иде эскизләр. Менә проект дигәчтен инде аңа үткәчтен безнең инде каркас бар, скелет бар, хәзер аңа бүтән әйберләрне җыеп, без аны төрле яклап кирәкчә фән ягыннан, моторлык ягыннан инде тәкъдим ителәбез. Шуңа күрә без әйтәбез инде менә 15 июньнән соң аны төпләп үзгәртеп булмаячак. Ләкин яхшы фикерләр булса, мондадыр ниндидер җөмләне алыштыру, ниндидер сүзне икенче төрле әйтеп, моннан да шул вакытта китәчәк инде. Ләкин төпләп инде аны алыштырып булмаячак. Шул вакытта минем әйтәсем килә, менә 8 миллион татар дидем бит инде. Шушы стратегияны кабул иткәчтен, бәлки 8 миллион татар да безне хуплап, рәхмәт әйтмәсләр. Ләкин вакыт үткәчтен һәрбер аңларга кирәк, стратегия үз вакытында кабул ителде һәм бу бик кирәкле дип рәхмәт булырга тиеш дип уйлыйбыз инде. Алга таба бу стратегия ничек күзаллана? Ул менә шушындый документ булачакмы, нигезле һәм үзгәрми торган? Әллә инде ул динамик документ булачакмы? Аңа нидер өстәмәләр кертеп булачакмы?
Менә еллар узгач, чырлар узгач дип әйтәйин. Biz әйтәбез, бу динамик документ булачак, чөнки менә кабул иттек тә бетте үзебезнең миссия дип алай дөрес түгел, чөнки 1 ел эчендәме, 2 ел эчендәме, һәр вакытта да, әгәр дә без әйтәбез инде Рәсәй күләмендә, татар тормышында, дөнья күләмендә үзгәрешләр була икән, бу Милли шура тәкъдиме буенча без үзгәрешләр кертә алабыз. Аны үзгәрешләрне кертү тагын инде халык аша булачак. Халык аша булачак, бер җөмләме, абзацмы, бөтен нәрсәләр, алар халык аша була, ләкин бу динамик тере организм булачак. Ансы беренче, икенче инде менә фактан да Милли шура үзенең утырышында карар кабул иткәчтен, бу бөтен дөнья татар конгрессы өчен үзенчә закон документы кирип чыга, һәм бу без документны җибәрәбез инде республика күләмендә җитәкчеләребезгә. Менә безнең бөтен дөнья татар конгрессы татар халкының үсеш стратегиясын кабул итте. Чөнки бу безнең президентның безнең каршыда куйган бурыч иде, һәм безнең уйлауча дәүләт советы, хөкүмәтебез, муниципаль берләшмәләр инде моны алганнан соң карап дәүләт карарлары да кабул итәргә тиешләр дип өмет итәбез. Ансы беренче. Шул вакытта без әйтәбез инде безнең җирле җитәкчеләр күләмендә, Рәсәй күләмендә, дөнья күләмендә диаспора җитәкчеләре шушыны карап, үзләренең торган өлкәләренә карап, җирләренә карап, мөмкинлекләренә карап, шушы стратегия нигезендә үзләренең стратегияләре менә шушы регион күләмендә, шәһәр күләмендә кабул итә алалар. Менә шул дин дигәндә, ислам дигәндә, безнең бер караганда ул дини нәзарәт белән кабул ителгән бар, ислам һәм татар дөньясы дигән концептуаль документ бар. Ләкин бу стратегия чакраштан алар әйтәләр икән, карагызлар, бу стратегия күп әйберләр безгә яңалык булды, яки без булай да эшләгән идек. Шуңа күрә әйтәгезләр, менә бу безнең документны ислам һәм татар дөньясы дигәнне стратегия нигезендә тагын кабул иттек дип, менә шундый фикерләр булса, шундый эшләр булса, без рәхмәтле генә булабыз, чөнки бу һәрбер татар кешесенә, татар гаиләсенә һәм татар оешмасына, мәхәлләләргә төп документ булачак. Шулай да менә стратегияны кабул ителде, стратегия. Аны бит инде тормышка ашыру башлана шуннан соң. Ул хәзер инде башланды, тормышка ашыру. Тормышка ашыру буенча менә аны контрольдә тоту буенча нинди дә булса эшче төркемме, оешмамы төзеләчәкме? Кем моның тормышка ашырылган контрольдә? Без әйтәбез инде бу мин хәзерге вакытта стратегияның теге эш документларын ачасым килмәй. Беренче көннән сез аны күрсез үзегез дә. Шул вакытта әйтәсем килә, халыктан да андай үзәк булырга тиеш, һәм без аны ясарга телибез, чөнки әгәр дә халыктан да бу стратегияны тормышка ашыру нигезендә эшләүне без күрмәсәк, мониторинг ясамасак, ул инде теге без һәр вакытта да әйтәбез, менә быел 19-нчы ел, 20-нчы елда нәрсә булды микән, 25-нчы елда, 30-нчы ел, шуңа күрә безгә мониторинг итәргә андый үзәк кирәк, һәм ул булырга тиеш теге буйсынусыз дип әйтәбез инде, чөнки әгәр дә ул кемнеңдер кул астында булса, миңа бу сан ошамый, әлеге бусын ясап, төс кирәк түгел, ясап, андый булырга тиеш түгел, фактанда ул объектив булырга тиеш, һәм белемле булырга тиеш, һәм без ул үзәкне менә шушы стратегияны кабул иткәчтен иң беренчеләрдән итеп оештырырга тиешбез. Менә хәзер тагын бер сорау, сез бит инде бик күп җирләрдә бу стратегияны тәкъдим иттегез, интернеттан да тәкъдим итүне мин әйтәм инде җәмәгатьчелекне туплау дип. Шу стратегия өстендә эшләү, менә бу эскиз өстендә эшләү, татар халкын күпмедер дәрәҗәдә бергә җыя алдымы, берләштерә алдымы? Менә сезнең фикерегезчә. Беренчедән, халыктан да менә бу стратегияны халкыбызга тәкъдим итә башлагачтан, бу оештыру ягыннан, аңлау ягыннан, уяну ягыннан зур бетәлеш булды. Менә сез дөрес әйттегез, без стратегияны кабул иткәч кенә аның өстеннән эшлибез дип түгел, без инде менә беренче игълан ителгәннән соң, һәм икенче 16-нчы январьдан соң без аны ныклап күрә башладык. Чөнки тәкъдимнәр, очрашулар, алып барулар, сөйләшүләр, язулар вакыттан да халкыбыз өчен, татар кешесе өчен бу зур үтәлеш булды, һәм алар инде үзләренең тәкъдимнәрен безгә җиткерә башладылар. Ансы беренче, икенче дип әйтәбез инде.
Менә 16 январдан соң чыгып сөйләшә башлагачтан, халыктан да менә беренчедән хуплау булса, икенчедән өмет тудырса, чөнки мин әйтә алмыйм, менә очрашканнардан соң безгә теге ныклы, төпле тәкъдимнәр килде дип. Мин әйттем бит инде иң башында бу буш биттән башланып китмәде. Бу стратегия өчен безнең күп кенә җыелган материалларыбыз бар иде. И статистика буенча, эшләү буенча, халык буенча бөтен нәрсә. Шуңа күрә безнең эшчән группа моны җыйгачтан күп кенә тәкъдимнәр, әйтеләсе тәкъдимнәр шушы чыгыш ясаган вакытта алар әйтелде, җиткерелде. Шуңа күрә аның кабатларының мәгънәсезлек булмады. Шуңа күрә мен әйтәм инде битараф булмаулар менә безнең өчен бу бик беренчедән ышаныч тудырды, икенчедән өмет тәкъдим итте, өченчедән без әйтәбез инде без дөрес юлдан барабыз дигәнне менә эшчән группа өчен, татар халкы өчен, безнең җитәкчеләр өчен бу бик мөһим булды. Менә халык дигәндә, аудитория дигәндә кемдә кызыксыну иң көчле булды? Рус телле татарлардамы, татар телле татарлардамы, шәһәрдә яшәүчеләрдәме, авылда яшәүчеләрдә, яшьләрдәме, олырак яшьтәгеләрдәме? Менә бу аудиторияны, шушы стратегия белән кызыксынган аудиторияны ничек бәяләр идегез сез? Менә бит инде монда бу сорауга җиңел генә җавап биреп булмый, чөнки безнең Татарстан күләмендә дә татарлар төрле районнарда, төрле авылда төрлечә яшиләр. Рәсәй күләмендә өлкәләр караганда анда инде ситуация икенче. Шуңа күрә бер җирдә без җыя алдык 1000-нан артык кеше, чөнки аның өчен зал да бар, мөмкинлек тә бар. Икенче җирдә бер җирдә 150 кеше, аның өчен дә бик зур рәхмәт. Шуңа күрә мин теге монда бик актив булдылар, монда бик актив булмадылар дип әйтәсем килми, чөнки алар инде менә беренче бу очрашудан соң бүтән килгән информацияны сайт аша, бүтән матбугат чаралары аша үзләренә алдылар, чөнки бу актив иде. Шуңа күрә әгәр дә килеп инде менә без бит инде аннардан отчет җыймадык, менә монда килдек, безгә 20 сорау бирделәр, монда нигә унлыгына бирделәр, аның өчен андый отчетлар юк иде. Шуңа күрә иң беренче ул теге халкыбызның килгән кешенең күзенә карап, мин һәр вакытта залда чыгыш ясаганда күзләргә карап сөйли торган һәм әйтәсе менә вакыттан да күзләрдә баш килгән кешенең күзләрендә нур бар иде. Бу безнең өчен мөһим. Әмма интернет аудитория, яшьләр күбрәк интернетта дибез бит инде, алар шаршларга йөрми, алар күбрәк онлайнда аралаша, фикерләрен белдерә. Интернетта аудитория, татар аудиториясе актив булдымы сезнеңчә? Нәй бәялисез? Менә интернет дигәндә без бит инде вакыттан да бу тәкъдимнәр буенча бөтен нәрсәләр белән менә мәсәлән яшь кеше керде интернетка, безнең язган мәгълүматны карады да, тагын әйтәсем килә, әгәр дә без иң башында моны отчет өчен җыйган булсак, мин хәзер күп итеп соннар әйтергә. Бу өлкәләр шуны хәтле тәкъдим булды, бу өлкәләр шуны хәтле лайк куйдылар, бу кадәр мондыйлар. Без аның өчен эшләмәдек. Шуңа күрә әгәр дә ул кереп укып чыкса, битараф булмыйча, ләкин аның тәкъдимесе булмаса да, без аңа уже бик шат. Шуңа күрә менә бүгенге көндә ул кадәр теге әйтерлек без бит инде төрле форумлар, очрашулар үткәргәннән соң былай да җыйдык кешедән. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә интернеттан күп кенә тәкъдимнәр булса да, алар күбесенчә кабатлану булды. Анысы беренче. Икенчедән инде әгәр дә тәкъдимнәр була икән, ул безнең теге устав ягыннан туры килми икән, без аларны тәкъдим итеп кабул итмәдек, чөнки без аны кертә алмыйбыз. Бүгенге көндә закон буенча ул безгә тыелган, һәм безгә без әйтәсем килә закон күләмендә эшләшәбез. Шуңа күрә яшьләр оешмасы да, Татарстан күләмендә дә бу менә безнең иң зур теге форумыбыз инде, татар яшьләре форумы ягыннан да дигәндә тәкъдимнәр җитәрлек булды. Ләкин мин бүгенге көндә әйтәсем килми, күп миллиардларыбызның инде эскизга керде, проектка керде, ләкин бу битарафчык булмагачтан тәкъдимнәр булу безнең өчен зур шанс булды. Шулай да нинди дә булса канәгатьсезлегегез калдымы сезнең? Менә бу аудитория тиешенчә актив булмады, монсы дигән. Менә бу очрашулар вакытында минем теге
Halktan da бар өлкәләрдә очрашуда төпле куяр идем, чөнки безнең килгән өлкәләрдә шәһәр җитәкчеләре, өлкә җитәкчеләре бу очрашулардан битараф калмадылар. Һәр вакытта да зур җитәкчеләр килде. Алар шушы үз өлкәләрендә яшәгән татарларга һәр вакытта да зур рәхмәтләрне белдерәләр. Татар оешмалары bütün өлкәләрдә Рәсәй күләмендә алар иң актив, иң үрнәк оешмаларның берсе. Күп кенә өлкәләрдә безнең җитәкчеләребез губернаторның оештырган советларында зур әгъзалар булып торалар. Кайберләрдә губернаторның советниклары булып эшлиләр. Бу вакыттан да үзенчә мониторинг. Шул ук вакытта әйтәсем килә, әгәр дә теге ныклап bütün яклыкта карыйсыбыз дисәк, бу очрашуларның санын күбрәк арттырырга да була иде. Ләкин менә теге шушы очрашуларда да карап, мин үзем әйттем инде, вакыттан да җитте. Ләкин менә сез бергән сорауга минем җавабым юк, теге ул теге шуй-мошамый дип әйтәсем килми. Һәрбер татар кешесен без барып җитә алдыкмы? Аларны уята алдыкмы без? Менә вакыттан да карап. Ансы беренче. Ул сорауга минем җавабым юк. Икенчедән бу эшләр алып барылачак, чөнки стратегия кабул ителгәч менә активлык тагын да көчәйде. Әле безнең 15 июньнән соң да зур активлык булачак әле. Вакыттан да җитмәгәннәрендә барып җитербез. Ансы беренче, икенче 30 августта кабул иттек дә аны без аны читкә куйдык түгел. Без аның белән ел көн саен эшләячәкбез, чөнки безнең булган bütün институтларыбыз шушына җәлеп ителәчәк. Һәм без карый алачакбыз. Чөнки безнең ясалган яңа үзәк мониторинг яныннан 1 елдан соң, 2 елдан соң, 3 елдан соң төп саннар буенча безгә отчет бирергә тиеш. Ансы икенче, өченче вакыттан да теге республика күләмендә кабул ителгән безнең карарлар Татарстан өчен иң беренче күләмдә зур мөмкинлекләр бирергә тиешләр. Һәм иң төбе безнең өчен инде каймагы дип әйтергә була инде. Әгәр дә менә бу стратегияны без 30 августтан соң халкыбызга тәкъдим иткәндә ул брошюра формасында, китап формасында булачак инде. Мин әйттем инде, әгәр дә менә 8 миллион татар яши икән дөнья күләмендә, уртача төпкә бүлсәк, безгә бит инде 2 миллионны шушы брошюраны чыгарга кирәк. Һәрбер гаиләдә бер китап булсын өчен. Шуңа күрә менә бу иң зур сорауларның берсе, Коръән кебек, безнең стратегиябыз һәрбер гаиләдә барып җитеп, аның өстәл документы булып, карап, вакыттан да бу минем өчен язылган. Әгәр дә мин эшләмәсәм аның өстеннән, милләтебез дә, телебез дә, динебез дә куркыныч, бөтен куркынычы булыр дип үз аңына керергә тиешбез. Менә бусы инде безнең иң зур теләкләрнең һәм тырышчанлыкларның эшләренең берсе булырга тиеш. Аннары сөйләсәм килә, менә стратегия кабул ителгәч, анда бит инде шундый пунктлар бар, анда дәүләт ярдәменнән башкаларны башкарып булмый мәсәлән. Безнең хөкүмәт оешмаларыннан ярдәм булачакмы? Алар үз программаларын кабул итәчәкләрме? Бәлки ниндидер карарлар кабул ителер. Менә бу стратегияның кайбер пунктларын тормышка ашыруда. Бу хакында шулай. Без әйтәбез инде, стратегия ул дөньядагы яшәүче татар кешесенә, татар дөньясына кабул ителә. Шуңа күрә без аны 3 яктан мөмкинлек инде бирәбез. Беренче Татарстан. Татарстанда 2 миллион татар яши. Шуңа күрә безнең үзебезнең дәүләт советыбыз, хөкүмәтебез, бюджетыбыз бар. Һәм инде татар халкының шул вакытта бүтән милләтләр эчендә безнең финанслар каралган. Шуңа күрә без аны бүгенге көндә ничекләр итеп күрә алабыз һәм аның күрәләбез инде сифатлы эшләүләре. Һәм аннан һәрбер татар кешесенә монда файда бармы? Куллану буенча китап, ул балалар бакчасы, мәктәпме, бүтән мәдәният сарайларымы, безнең үткәргән милли бәйрәмнәребез, bütün нәрсәләр буенча нинди файдасы бар? Без аңа ревизия ясап, вакытында сифатын күрергә тиешбез. Икенчесе инде Рәсәй күләмендә. Рәсәй күләмендә кемдер әйтергә мөмкин, анда бит инде бүтән милләтләрдә, күп кенә өлкәләрдә без халык саны буенча 2-нче, 3-нче, 4-нче урында торсак, әйтерләр инде, әгәр дә Татарстанда татарлар халык саны буенча 1-нче урында, бүтән өлкәләрдә 3-нче, 4-нче булгачтан,
Килеп чыга инде логика буенча күп акча беренче урынга китә, икенче татарларга каламы дип, вакыттан да Россия Конституцияга андый безгә мөмкинлекләрне бүген биргән. Шул вакытта безнең оешмаларга, гаиләләргә хәзер бит инде грантлар буенча шәһәр күләмендә, өлкә күләмендә, Татарстан күләмендә, Россия күләмендәге һәрбер оешма безнең 4 тапкыр грантларда катнашалар елга. Шуңа күрә андый да мөмкинлекләр бар. Безнең инде берәкенә бу финанслар ягында авырлыклар бар. Чит илләрдә яшәгән татарлар өчен, чөнки без аларга дәүләт ягыннан ярдәм итә алмыйбыз, чөнки һәр илнең үз законы бар. Шуңа күрә без әйтәбез инде безнең оешмаларга, татарларга без иң беренче сез яшәгән илдәге законнарны ихтирам итәбез һәм сезгә мондай яшәү өчен авырлыклар тудырасыбыз килми. Шуңа күрә менә анда инде без үз чараларыбыз аша бүтән яклар буенча карап аларга ярдәм кулын сузачакбыз һәм сузабыз да инде бүген көндә. Рәхмәт Васил Язович. Сезгә рәхмәт. Димәк, без 15 июнь көнне моны сайтка куя алабыз инде проектны. Әйе. Иртә белән инде сәгать 8-дә. Без аны иң беренче сәгать 8-дә үзебезнең сайтка кирип чыга. Иртә белән инде шушы күп каласында килә башлый. Без анда уже газетларны куеп бүтән дөрсәнлекләр. Ул ниндирәк күләмдә булачак? 60-65 70-ге якын инде. 70-ге якын. Biz әйтәбез 60 көннәр шундый кагаз формасы белән 60 көн. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.